Төбәкнең танылган рәссамы Мидхат Шакиров кем әйтмешли тумыштан рәссам булып туган дисәң дә һич кенә дә ялгыш булмас. Сабый чактан ук әтисе ясап биргән помалалар белән рәсем ясап үскән Мидхат авыл мәктәбен тәмамлагач та Чуашстан педагогия институтының нәфис график факультетында укый. Һәм менә 60 елдан артык төсле буяулар, төрле помалалар аның колыннан төшми. Эшен шул чаклы ярата ки, үз хуҗалыгында эшләргә дә вакыты калмый. Өйдә сүтки хозяйствода эшкә бит инде. Мәтәмәзрәк булышын ди. Анан инде мәтәм яра ясасын димен инде. Бүгенге күргәзмәгә Мидхат абыйның берничә рәсеме куелган. Узган елларда эшләгәннәреннән аермалы буларак, булары сәяси тематиканы төгәлрәге бүгенге Палестинадагы вазгыятны чагылдырган. Менә реальный бала, она фәрештә кебек. Спущена с небес. Не случайно поставлена вот эта стена. Она связывает землю и небо как бы. Бала растеряна. Что происходит? Есть все-таки надежда на то, что когда-то мир наступит. Вот цветок. Да, цветочек, мак вырос среди камней. Инде 5нче төбәктә узучы әлеге күргәзмәдә башлыча Чуашстанда гомер итүче рәссамнар белән бергә илебезнең тагын 10тәдән артык өлкәсеннән җибәрелгән эшләр дә куелган. Аларның барсында да диярлек тынычлык, дуслык һәм сугыш темасы яктыртыла. Күргәзмәсен сугышны без Аллаһка шөкер әле андай сугышлар күрмәгән, безнең бабайлар күргән инде. Нан да бик куркыныч әйбер инде ул тынычлыкта шулай яшәргә язсын. Түземлек бир руководительләргә безнең андай сугышлар чыкмасын, халыклар дус яшәсеннәр. Бу көннәрдә Чуашстанда бара торган тынычлык дәресе акциясе кысаларында оештырылган әлеге күргәзмәгә Палестинада туып үскән кешеләр дә чакырылу иде. Хотим дружить, развивать отношения, от дружбы еще никогда никто не проиграл. Выставки откроет перед вашими глазами историю цивилизации палестинского народа и его страдания. Оештыручыларның әйтүенә караганда, Палестина Россия рәссамнары күзлеге аша дигән бөтен Россия күргәзмәсе илебез буйлап сәяхәт итәчәк. Чуашстан белән Татарстаннан соң ул башка төбәкләргә дә юл алачак. Аның ябылу тантанасы ноябрь аенда Мәскәүдә Россия иҗтимагый палатасында узачак. Чуашстанның Батыр районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.